بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبات ясыбылган الله исме белән ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Өйләрегезгә ям, ашларыгызга тәм, йөрәкләрегезгә илһам биргән көндәлек мәшәкатьләрдән сезләрне аерган программабыз бүген сезнең каршыгызда. Никадәр шатлык, никадәр куаныштыр ки безгә. Үз халкыбызның, хөкүмәтебезнең безләргә үз дәврибездә иманын күрергә насип әйләде. Шуның куатлы дәлиле ул Уфа Нур татар дәүләт театрының бинасында Аллаһ пайгамбарыбыз хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туган көне Мәүлид шәрифе мөнәсәбәте илә хайран тамаша үткәрелде. Бу бәйрәмгә сөекле пайгамбарыбызгә гашик булганнарны без кылаш ашып каршы алдык. Бәйрәмебезнең төрендә Гомумрусия мөселманнарының үзәк дини азараты рәисе Шәйхул Ислам устазыбыз һәм әдип Талғат хәзрәтләре Таҗетдин Гали җанаплары булды. Талғат хәзрәтләренең инде милләткә, ватаныбызга 40 елдан артык хезмәте ни кадәр фазилаттыр дип аны сәхнә төрбезгә чакырдык. Туганлык хисләребезне киндердән үреп, кардәшлек күперләребезне кырыштан куеп, Казан мәркәзебездән безләргә Бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисе Васил Абдулгаяз улы Шахразиев килде. Байрам кичәбез башланыр алдыннан ул халык арасында кара генерал дип йөртелгән канатлы фикерләр белән расланган Чехословакияның герое Даян Мурзинга һәйкәл каршына чәчәкләр куйды. Һәм дә Алух һәм бие сөйкле Тукайыбызның каршында аның колыннан чәчәкләр өләшелде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә яңа гына безнең мөфти хәзрәтебез, Талғат хәзрәт бик матур итеп һәр безгә көтеп алган бәйрәмебез, Мәүлид бәйрәмен тәбрикләде. Вагаз әйтте. Хактан да бу безнең өчен зур көтеп алган бәйрәмебез. Һәм инде менә безнең монда килеп, шулай бергәләшеп очрашу, шушы бәйрәмдә булу үзе бер бәхет, үзе бер шатлык. Шуңа күрә мин бу очрашуга бик шатмын. Шушы бәйрәм белән тәбрик итеп, һәр беребезгә дә тынычлык, уңышлар, гаилә бәхетләре теләрмен. Шул вакытта җәмәгат инде карыйбыз, ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы дибез. Үз вакытында халыктан да мөфти хәзрәтебез бөек болгарны ачып, ел сайын анда үткәрә торган зур чарабыз, изге болгар җыены, хәзер инде Россия күләмендә үтә, һәм инде без аны быел күпме тапкыр әйттек, былтыр да безнең Россия президенты Владимир Владимирович әмере нигезендә Федераль Иштыл комитетта ясап, біз енді бүттін Ресей күләмінде ислам дейін дәулет күләмінде қабыл етінім 1100 жылдығы нақылап бәйрәмін тәбіз. Біз аны бірінші ярдардан башлап жібергенек, шол ұқытта етеміз енді түп шаралар біздің Татарстанда да, Башқұртстанда да, Пшенярдыда да, бүтін үлкенлерде да бара да бара. Һәм әйтәбез инде 31 декабрь үтеп киткәч тендә без шушы бәйрәмнәрне үзебезнең эшләрдә алып барачакбыз. Әле менә мөфти хәзрәтебез әйтте яңа гына мәчет ачтык дип. Хактан да ул инде бүген иртәгә сәгать җиде дип аякта ди. Монда бардык, монда бардык, монда бардык, монда да зурлап килгән. Шуңа күрә инде аңа без һәр вакытта да әйтәбез үзебезнең зур рәхмәтебезне һәм һәр вакытта да телибез инде исәнлек, саулык белән милләтебезгә ислам динендә зур-зур еллар хезмәт итүен телибез. Шул ук вакытта менә инде ике шартлар генә Уфага килеп, субханалла,
бер мәчеткә нигез ташы куйдык, икенче мәчетне ачып куйдык. Бүген тагын ачабыз. И Аллаһ насип итсә, әле мин җомга көне булам Костромада, Костромадан да тагын бер зур мәчет ачабыз. Шуңа күрә Россия дигәндә, үзебезнең өлкәләр дигәндә, безнең инде җитәкчеләребез, эшмәкәрләр белән халкыбыз аша шулай мәчетләрне ачабыз, халкыбызга тәкъдим итәбез, йөрәбез, дуалар кылабыз, намазлар укыйбыз, шуңа күрә алда да насип итсен шулай итәргә. Һәм бүгенге шушы очрашуга тагын бер кат бик шат булып, зур рәхмәт әйтеп әйтәсез килә инде безнең Мөхәммәт хәзрәткә. Ул һәр вакытта да бик актив һәм инде Башкортстанда да, Татарстанда да, бөтен дөнья татар конгрессы үткәрә торган чараларда да бик актив катнашалар. Менә шулай бүгенге көндә шулай җыелып бер-беребезгә рәхмәтле булып, ислам динендә булган өчен зур хурлыклар тудырып, менә ислам дигәндә без һәр вакытта да әйтәбез, ислам дине, ул бәхет дине. Ул һәр вакытта да гаилә, дөнья күләмендә булган бөтен сифатларны гына күрсәтә һәм тәлим итә торган, һәм бирә торган дин. Без анда, субханалла, аны белән горурланабыз. Шуңа күрә үзебезнең әби-бабаларыбызга зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Үзебез горурланып, шулай дип беребез һәм инде бөтен булган мәхәббәтебезне беләбез үзебезнең балаларга һәм анықшыкларга. Иң мөһиме бүгенге көндә җәмәгать инде тынычлык. Тынычлык булса иде, дөньялар тыныч булып, бүген махсус операция ясаган егетләребез арысланнар кебек сугыш алып барган, исән сау булып кайтып, үзләренең хәрәҗәтләрен чаклап, балаларын үбеп, әтиләренә мин дә кайтып дип көн саен намаз кылабыз, кич белән иртәдән башлыйбыз, кич белән бетерәбез. Шуңа күрә безгә бүген тынычлык кирәк. Шул ук вакытта бәйрәм дигәндә бәйрәмебез инде мөбарәк булсын. Алдагы көннәрдә дә нәшә очрашып, бергә бердән булганга зур горурлык тудырып, Аллаһ көннәрендә дә хыял белән генә түгел, үзебезнең кешеләребез белән дә барып җитеп бәхетле булыйк. Шуңа күрә тагын бер кат бик зур рәхмәт һәм әйтәбез инде барып бәйрәм мөбарәк булсын. Мөбарәк кичә Мәүлид көнендә бәйрәмебезнең мәгънәви һавасына җан иргән Уфа шәһәре İhlas Мәчетендә ирештерілген иләһиләр халык ансамбле милләтне сәламләде. Сөйекле пайғамбарыбыз Хазрәте Мөхәммәт саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең онытыла башлаган бер сөннәтемне майданға чыгарушыга мен шәһит савабы язармын дип буйрылган хадис тарифкә таянып, иләһиләр ансамбле сөйекле пайғамбарыбызның рухына багышланган мақтау, мәтхия һәм қасидалар оқылды. Республикабызда һәм шит өлкәләрдә танылған иләһиләр ансамбленең чыгышы Уфа шәһәре Ихлас мәхәлләбезнең имам хатибы Альфред Амирулы Дәүләтшинның сәләмләре белән күәт алды. Ансамбленең нәфислек җитәкчесе Башкортстанның һәм Татарстанның атказанған сәнгать эшлеклесе композитор Афарим Акчурин. Тамашачыларыбызның йөрәкләренең иң нишкә кылларын телгә китерүче ул сабый Самира Билдан кызы Мисбахова булды. Әйе, чөнки нәкъ сөйекле пайгамбарыбыз әйткәнчә, киләчәкнең бит бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан ырлыкларның эчендә. Һәм дә бу сабыйның сәламләве ул сөйекле пайгамбарыбызның нәсихәтләренә туры килдер. Әгәр дә җәмәгатьнең уң ягында, сул ягында, алдында һәм артында сабыйлары шаулап тормаса, бу җәмәгатьнең киләчәге юктыр дип буйра. Аллага шөкер, сабыйларыбыз әнә шулай пайгамбәребезгә мәтхия кылалар. Сәхнәбезнең түрен тагы да нурландырган Казан мәркәзебездән Ильяс Халиков үзенең моңлы да
затлы да, жырлары белән жаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихат бирде. Ханны нурга күмеп, яңгырый күктә азан. Раббым язган туры юлыдан, дуалар кылып узам. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла иляһа илләллаһ. Без Мухаммадыннан, Мухаммадур Расулуллах. Без Мухаммадыннан, Мухаммадур Расулуллах. Иман нуры күңелдә, иң кадерле изге Коръан, һәрбер өйнең түрендә. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла иляһа илләллаһ. Без Мухаммадыннан, Мухаммадур Расулуллах. Без Мухаммадыннан, Мухаммадур Расулуллах. Зәңгәр күкне нурга күмеп, яңгырый янә азан. Рәхмәтләреңнән айырма, я илаһи, бер Аллам. Бисмилласыз эше башланымый, жаннарыга дуа терек. Дөньялыкта сәҗдә кылу, намазлы булу кирәк. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла иләһә илләллаһ. Без Мөхәммәдыннан, Мөхәммәдур Расулуллаһ. Без Мөхәммәдыннан, Мөхәммәдур Расулуллаһ. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла иләһә илләллаһ. Бәйрәмгә җыелган тамашачылар, нәкъ сөйкле пайгамбәребез әйткәнчә, я гүзәле шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы дип дуалар кылдылар. Чөнки бәйрәмдә зыялыларыбыз, сәнгать йолдызларыбыз бар иде. Башкортстанның халык артисты, таныклы җырчы Рәис Вахизов. Шөкерләрем бетмәс сымак, нигъмәтләреңнең һич берсенә, дип пайгамбәребезнең рухына багышланган мөнәҗәт тәкъдим итте. Барып кердем бер калага, хәер бирдем бер балага. Я Раббым, үзеңә сыйынырмын, газиз җаннарымны алганда. Туганнар
үләбез, қараңғы күрілерге кіребіз, қараңғы күрілерге кіребіз, нигене жауаплар бирербіз. Мухаммед Расулуллах. Кабир диген мәхәме сарай, ишеге юк, кереп булмай. Кабирдәге һәр вакларның хәлләрендә белеп булмай. Карим дисәм тәрәзәсе юк, чыгым дисәм ишеге дә юк, ак күлмәкләр кидергәннәр. Якасы да юк, йене дә юк. Ак күлмәкләр кидергәннәр. Якасы да юк, йене дә юк. Дөнья диеп йөри күрмә, гамәлеңне куя күрмә, гамәл кылып Апулы болып, қараңғы күрлерге күре күрме. Хөрмәтле тамашачылар, хәбәрегез булсын ки, 11-нче октябрь ул Башкортстан Республикасы көне. Без бу көнне ватаным, солтанатым дип, байракларны байрак иткән, өстендәге кандыр, туфрагы өчен үлсәң далаек, ул ватандыр дип, ул көнне Уфа башкалабызның йөрәге булган майданда Россиянең герое, генерал Минегали Шаймурадовка багышланган хайкал, мемориал комплекс ачылды. Бу бәйрәмдә Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисе Василь Габдылгаяз улы Шахразиев катнашты. Ул үзенең чыгышында Татарстан Республикасының президенты Рустам Миңнехановның фикерләрен, җылы хисләрен халкыбызга ирештерде. Милләтебез кешелек тарихының иң борынгы һәм иң шәрәфле бер милләтедер. Тарихыбыз гыйлем, мәгърифәт, мәдәният үрнәкләре белән бизәлгән. Бабаларыбызның шанлы да данлы да каһарманлык үрнәкләре белән тулыдыр. Бу кабатланмас каһарманлыкларның бердән-бер чишмәсе ул һичшиксез иманга ия булуыбыздандыр. Чөнки имансыз бер йөрәктә ватанны һәм милләтне сөю булмас. Гасырлар төпкеленнән килгән хакыйкат шулайдыр. Ватансыз милләт башкаларга буйсынып яшәр. Милләтсез ватан һич шиксез чүгәчәк, изеләчәк. Инде динсез милләт һич шиксез изеләчәк дигәннәр.
Шуның өчен дә безнең тарихыбыз һичбер вакыт егылмау, буйсынмау, чүкмәү, изелмәү гайрәтләренең алтын сәхифәләре белән тулы. Туган җирен саклау хакына, җанын фида кылырга әзер булмаганнарга һөҗүм иткәннәр. Алар бүлгәләнгән, дәүләтләрен югалтканнар. Безнең динебездә бәясе иксез, чиксез, югары булган өч тамчы бардыр. Беренчесе ул халал ризык табу юлында маңгаебыздан тамган тир тамчысыдыр. Икенчесе ул ватан, милләт, дин һәм исламият өчен көрәштә җаннарын фида иткән шәһидләрнең кан тамчысы. Өченчесе ул кылган гынахларыбыз өчен Аллаһ каршында гафу үтенгәндәге күз яшьләребезнең тамчысыдыр. Васил Габдулгаяз улы үзенең Башкортстандагы сәфәрен дәвам итеп, Миңгали Шаймуратовның исеме белән шәрәфләнгән Кырмыскалы районы Шаймуратов авылындагы аңа багышланган музейда булды. Ул музей экспонатларын күреп, зыялыларыбыз, хөкүмәт җитәкчеләре белән, халкыбыз белән аралашты. Беренчедән, Казаннан Татарстанга сезгә барганда да кайнар сәлам. Ихлас күңелдән, исәнлек саулык. Бүген инде тынычлык дибез, тынычлык телибез. Шуңа күрә менә кичә Башкортстанга Казан исеменнән килеп, сезнең зур бәйрәмегез Башкортстан көне белән кутладык. Зур чараларда, бәйрәмнәрдә булдык. Һәм шул ук вакытта инде менә безнең өчен, Россия өчен, бөтен халык өчен иң зур горурлык булган ул безнең генерал Миңгали Шаймуратовның һәйкәлен ачтык. Хактан да инде үз вакытында дәүләт ягыннан аны халык герои дисәләр дә, ләкин дәүләт ягыннан герой исеме бирелмәгән иде. Менә 2 ел элек Россия президенты Владимир Владимирович Путинның указы нигезендә аңа дәүләт каһарманы герои дигән исеме бирелде. Һәм инде менә кичә Уфаның үзәк җирендә, Советлар площадында шундый матур итеп аның мемориал комплексын ачтык. Чөнки аны һәйкәл генә дип әйтеп булмый. Ул хактан да шундый зур мемориал комплекс, анда колоннадалар тора. Һәйкәл үзенең Миңгали Шаймуратов исеменә куелган, ләкин аның дивизиясе бар, фамилияләр бар. Шуңа күрә бу инде бөтен Россия халкы өчен, башкорт халкы өчен, татар халкы өчен, урыс халкы өчен, чечен халыклары өчен, чөнки аның дивизиясендә күп кенә милләтләр булган инде, шуңа милләт кешеләре булган. Шуңа күрә зур бу байлык та, шатлык та, тарих та. Һәм инде иң мөһиме менә ул теге тарих онытылмый дигән сүз, гаделлек. Менә күпме елдан соң инде шулай герой исеме дә бирү шундай зурлап һәйкәл ачуда, менә без инде Татарстаннан килеп, үзебезнең теге Уфада гына түгел, Миңгали абыйның туган ягына килеп, музейларын карап, менә һәйкәлләрен карап дип шундай ният белән килдек. Шулай матур итеп зурлап каршылаган өчен сезгә бик зур, бик зур рәхмәт. Газиз милләт. Һәр халыкның аны сәламәтлек ярларына алып чыгучы бөекләре, бер-бер төкләре, каһарманнары була. Хәбәрегез булсын ки, бу җәһәттән 15 октябрь көненнән халык ара җәлил укулары башлангычы старт ала. 2022 елның 15 октябрендә Бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән берлектә 5-нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенә старт бирә. 7 номинация. Катнашучыларның яше чикләнмәгән. Бәйге 3 этаптан тора һәм дистанцион форматта уза. 1-нче этап. Тәкъдим ителгән видео язмаларга 1-нче бәйләмә бирү. 2-нче этап. Жюри тарафыннан эшләрне критерийлар буенча бәяләү. 3-нче этап. Онлайн форматта видео язмаларны карау һәм җиңүчеләрне билгеләү. Катнашу өчен бары тик Муса Җәлилнең шигырын сайлап, аны видеога төшерергә кирәк. Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында электрон гариза тутырырга һәм кирәкле файлларны беркетергә. Тулырак мәгълүмат Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында, социаль челтәрләрдә Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми битләрендә.
Олуг халкыбызның газиз уллары һәм кызлары. Программабызның соңында сезләргә тагы да олуг ватаныбыз Русияда ва җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда бәхет кояшыбыз. Җиһан кушагында именлек йолдызыбыз балкысын. Безләргә үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә, үз көебез, үз динебез белән гомер кичерүләр тәкъдир әйләсен дип бүгенге программабызны тәмамлыйбыз. Бик якында тәкъдир кулы белән очрашулар насыйп әйләсен.